Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламле мин Айзилә Батырханова. Тапшырубызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы һәм нәтиҗәле эш көне тели. Бүген 11 май, пәнишәмбе. 11 май үзләрен баллы яисә камыр ризыкларыннан шикләүчеләр өчен бәйрәм, чөнки бүген ни теләсәң, шуны ашарга ярый. Бу формаль булмаган бәйрәмне актер Томас Рой атлы кеше уйлап тапкан. Аның фикеренчә, бу көн диета тотучылар өчен бәйрәм көне булып саналырга хокуклы. Тарихка күз салсак, 1964 елның 11 маенда СССРда грамм-пластинкаларга тавыш яздыручы Мелодия оешмасы барлыкка килә. Җәй башланырга ни бары 20 көн калып бара. Димәк, җәйге аланнар үз эшен башлап җибәрә. Бүгенге иртәнге сөйләшүбез балаларын лагерьга җибәргә теләүче әти-әниләргә файдалы булыр дип ышанам. Кунагыбыз Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре буенча министрлыкның яшьләр белән эшләү белгече Гөлназ Гатина белән сәләт аланнары турында иркенләп, тәмләп сөйләшербез. Гөлназ, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көннәр. Мин үзем дә сәләт аланында ял иткән кеше, хәтерлим әле 2009 ел булгандыр ул, һәм әле дә булса сәләт гимны сүзләре минем тел очымда. Җәй җитүгә яшьләр күңеле ашкына еракларга, тели күпне белергә ул яңа дуслар табарга. Менә Гөлназ, сез үзегез дә бит инде сәләттә яшәгән, сәләт рухы белән яшәгән кеше, һәм сәләт сезнең өчен ул нәрсә? Сөйләшүбезне шуннан башлыйк әле. Сәләт һәр кем өчен миңа калса ул ниндидер аерым бер төшенчәгә ия һәм аерым ниндидер сүзне аңлата. Чөнки мәсәлән, сәләт ул алан гына түгел, сәләт ул бер шундый мөхит, сәләт ул гаилә һәм сәләт ул һәр вакытта дусларың булган, синең белән бер төрле фикердәшләрең булган, шундый искиткеч гаҗәеп мөхит һәм ул әлбәттә акыл, рух һәм тел берлеге. Сез үзегез ничәнче елда сәләткә килдегез? Һәм ничәнче елдан бирле ул сезне инде җибәрми? Ул дөресен әйткәндә, мин сәләткә бик кызык кына килеп эләктем. 2012 елда безне алып килгәннәр иде район белән делегация форматында форумга. Без шунда булып кайттык та, һәм минем ничектер сәләткә сәлкеш буларак барырга шундый бер хыялым уянды дип әйтсәм була. Һәм инде татар әдәбияты буенча олимпиадага баргач, безгә сәләт турында сөйләргә килделәр, аланнар турында сөйлиләр һәм миңа бик ошады. Иҗади алан, сәләт рухият дип аталучы алан иде ул. Ләкин безгә биргән анкетларда ул алан юк иде. Мин үземнең язып куйдым да каләм белән, менә шунда рухият дигән җиргә шундый билгемне куеп, һәм мине чакырдылар. 2014 елда беренче тапкыр сәлкеш булып бардым һәм шуннан бирле мин сәләттә. Сәләт дип сөйлибез, бәлки әле сәләт турында белмәүчеләр дә бардыр. Шуңа күрә алар да инде әлеге рухны тойсыннар өчен, сез әйттегез, рух, акыл һәм тел дип әйме, шул өч төшенчәдән тора ул. Моның инде барысын да аңлар өчен без бер видео үзек карап үтик әле. Йылдыз таптым, 8 таҗлы, якты шундый һәм чын, көчле. Яши анда өмет биреп кешеләр төрле төсле. Акыл һәм рух һәм тел генә түгел, гаилә. Минем дуслар аш булсынга бергә булсын җавап бирә. Булсын бергә, булсын бердәм, булсын сәләт һәм без булыйк. Булмасак та без сәләт булсын. Ул яшәсен, сәлкешләр килсен, әләмнәр күтәрелсен, шәмшикләр үтсен, апалар, абыйлар аларга өйрәтсен. Бу мөхит могҗиза. Һәм син могҗиза. Бу мөхит ул син. Сәләт ул син. Сәләт ул без. Сәлкеш, менә сиңа мизгел, аны саклый бел. Һәм ул мизгел ул дуслар сине саклар. Безнең сәләттә дуслар табылу әлбәттә бик күңелле. Һәм билгеле, ул аркадаш мәңгелек. Минекеләр дә монда бүген, я карагыз әле. 10 ел узды, бәлки 11, без биләрдә барыбер. Без кайттык һәм калдык, кемдер килде һәм китте, ә без кайттык һәм калдык. Сәлкеш, әйдәманымны онытма, ул ярата сине. Төнлә иртә кичен ул синең, ә син аныкы. Туган булырга кирәкми таныклык. Мин була алмам, әйдәман, мин була алмам яңадан, ләкин сез абыйлар, апалар, сез хәзер бар һәм бир аңа барысын. Акыл бир, рух бир, тел генә түгел. Мәхәббәт һәм күзәт. Ничек сәләт туа, ничек туа буа гайрәт, саба булган рух
Кондыркүл, Бөгелмә, Биләр, Чаллы, Батыр, Самара, Австралия, Канада. Рәхмәт, Сәләт. Син өйрәттең, күрәсемне күрсәттең, сөйлисемне сөйләттең мин Сәләттән. Һәм ул акыл, һәм рух, һәм тел генә түгел. Ул бер галәм. Ә без йолдызлар, якты шундый һәм чын. Көчле, кисәк тә кием төрле төсле, бергә күрдек бу дөньяның 8 төсен. Форум тамам, төшәр әләм, әзер кешеләр аларга кайтып китәр, ләкин Биләр ялгыз калмас. Калыр сезнең фикерләрдә, сүзләрдә, йөрәкләрдә бары бер теләк. Әйләнеп кайтсак иде тизрәк. Биләремә, Сәләтемә, Сәл кешемә. Рәхмәт. Бик матур видео үзек. Рәхмәт дип тә бетте ул. Чынлап та менә яшьләргә карагач шулкадәр яшәү көчен бирә торган видео үзек булды бу. Менә мин үзем ял иткән вакытта Сәләт Раушан дигән аланга эләгү бик мәртәбәле санала иде. Аннан кала инде Сәләт шәхес, Сәләт тел һәм башка шундый исемнәр астында уза иде аланнар. Хәзер исә бу исемлек елдан-ел яңара һәм инде исемнәр дә тагын да күбәя. Менә Гөлназ, сөйләп китегезче, нинди аланнарга эләгеп була бу ел? Дөресен генә әйткәндә, хәзер безнең аланнар саны күпкә зуррак. Нигә Сәләт Раушан дигәндә, чөнки 94 елда нәкъ шул алан белән башланып киткән. Ул безнең иң шундый теге борынгы аланнарның берсен дип әйтсәм дә була. Шуңа күрә Сәләт Раушан инде шундый зур тарихлы алан булганга, элегрәк аланнар санында чиклерәк иде. Шундый көтеп алынган аланнарның берсе иде. Хәзер аланнарга килгәндә безнең барлыгы 30 алан эшләп килә. Ул Татарстан Республикасының төрле районнарында, шулай ук Чувашиядә безнең яңа база ачылды. Сәләт Батыр базасы быел анда беренче сменаларын кабул итәчәк, ул үзенең җәйге сменаларын. Һәм шулай ук безнең Крым Республикасында безнең базабыз бар. Безнең рәисебез Рөстәм Нургалиевичның ярдәме буенча ачылды яңа база. Анда Фароста эшләп килә, искиткеч уңайлыклар белән тудырылган. Анда да быел 4 смена узачак. Мәсәлән, әле хәзер беренчесенә балаларны туплау төгәлләнә. Сәләт Дәрт дип аталучы сменалар, шулай ук Сәләт Җилкән, Иҗат һәм Аршан сменалары анда булачак. Кыскасы, иҗади интеллектуаль яктан үсәргә теләүчеләр өчен менә дигән мөмкинлек. Һәм инде анда беренче смена, мәсәлән, 8 июньдә кузгала. Инде поездлар белән барып, Кара диңгездә кыенып, рәхәтләнеп ял итеп кайтачаклар. Безнең шундый җылы якларда да мөмкинлек бар. Һәм инде Татарстанның районнарында да ял итәргә мөмкинлек бар. Әле аннан тыш 6 форумда эшләп киләчәк безнең. 6 форум. Нинди форумнар бу? Форумнарга килгәндә алар шулай күп төрле һөнәрләр белән бәйле форумнар да бар, иҗат белән бәйле, медиа өлкәсе, мәгълүмати технологияләр, социаль күнекмәләрне үстерү менә кыскасы төрле яктан үзеңне шундый ниндидер сәләт атмосферасына чумдыру өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Һәм төп сорау балаларын әлеге җәйге аланнарга җибәрергә теләүче әти-әниләргә нинди мәгълүмат бирә аласыз, кая мөрәҗәгать итәргә кирәк? Әйе, моның өчен безнең бар үзебезнең сайтыбыз salat.biz дип аталучы. Шунда керергә кирәк, анда аерым шундый бүлек бар, аланнар дип атала торган. Шушы бүлектә бөтен мәгълүмат та язылган, кайда уза, ничә яшьтә без балаларны кабул итәбез, нинди юнәлеш ул, анда ничек эләгергә мөмкин, бөтен үзенчәлекләре турында язылган. Һәм инде анда шулай ук бар шундый махсус төймә катнашырга дигән, һәм ул сезне портфолио Сәләт сайтына күчерәчәк. Һәм шушы портфолио Сәләт сайты аша гариза биреп безнең сменаларга эләгергә мөмкин. Димәк, хәзер барысы да онлайн форматта башкарыла. Чөнки мин хәтерлим, без әле үскән елларда, без әле менә моның кадәр портфолио күтәреп бара идек. Сәләт оешмасына зинһар мине алыгыз дип. Хәзер исә, димәк, инде шикләүләр юк, миңа калса, һәм һәр теләгән бала әлегә аланнарга эләгә ала. Менә сез бит әйттегез, портфолио алып бара дирек дип. Ул портфолио системасын беркем дә үзгәртмәде. Балаларны без кем тели шул гына барала дигән нәрсә түгел. Без балаларны портфолио нигезендә сайлап алабыз һәм инде иңнәре безнең Сәләт аланнарында ял итәләр. Димәк, инде балаларга тырышырга кирәк һәм бүгеннән башлап инде барлык дипломнарыгызны, мактау кагазларыгызны туплап куегыз, чөнки инде Сәләт аланы сезне көтә. Гөлназ, бик зур рәхмәт. Бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, әлбәттә, инде менә без шулай рәхәтләнеп, Сәләт, анда бит әйтелде, Сәләт ул галәм дип, әйеме? Чынлап та без бүген шундый галәмгә очтык, Сәләт галәменә. Шуңа күрә сезгә уңышлар һәм инде барлык балаларыбызны, Татарстаныбызның иң асыл затлы балаларыбызны көтеп калабыз Сәләт аланында.
Бик рәхмәт. Рәхмәт, Биксер. Әйне сәләт рухын тагында ныгырак тою өчен сезгә киләсе җыр һәм аңа төшерелгән клипны карап үтәргә тәкъдим итәбез. Алтын су төстә, синең караш кебек кайнар җир кояшы. Синдә тоясын, яңгыр коясын, безне сайлар алар бу җәйге айлар. Син бәхетле, мин бәхетле, җиргә сыймас ул бәхетне сизәсеңме? Saf bәхетне, күңел тоя, син кабатла, без бәхетле. Мин яраттым, мин яраттым. Нурлы караш, елмаюың, мин онытмам. Юлларыма, җырлар аша, соңгы тапкыр бар галәмгә мин аңлаттым. Сине мин югалтмам. Әнә ул өстә, зәңгәр су төстә, безне сайлар алар ямьле җәйге айлар. Алда бик олы, шат җырлар тулы, бергә узган юлның тәүге хатирәсе. Син бәхетле, мин бәхетле, җиргә сыймас ул бәхетне сизәсеңме? Ул бәхетне, саф бәхетне, күңел тоя, син кабатла, без бәхетле. Мин яраттым, мин яраттым. Нурлы караш, елмаюың, мин онытмам. Юлларыма, җырлар аша, соңгы тапкыр бар галәмгә мин аңлаттым. Сине мин югалтмам. Кайсы якка тарталар, яңгырлар һәм давыллар, җирне урап искән җилләр дәшә сиңа. Ясаган без адымнар, алтыннан һәм бакырдан, ул минутлар килер әле, беләсеңме? Без бәхетле. Ясаган без адымнар, алтыннан һәм бакырдан, ул минутлар килер әле, беләсеңме? Юлларыма, җырлар аша, соңгы тапкыр бар галәмгә мин аңлаттым. Сине мин югалтмам. Сине мин югалтмам. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Изге эштә бердәм булыйк. Кадерле телевизор караучылар, 5 яшьлек сабый Сәйдә Юсупова безнең ярдәмгә мохтаҗ. Кызда балтыр сөягенең деформациясе күзәтелә. Сәйдәгә барыбыз да ярдәм итә ала. Моның өчен ни эшләргә? Нияз, җавапны синнән ишетергә телибез. Хәерле көн, исәнләрмесез? Инде нибары тик иртәгә 12 май хәйрия концерты оештырырга булдык. Ярдәм йөзеннән Сәйдә Юсупова. Шуңа күрә барлык татар артистлары белән, эстрадабызның якты йолдызлары белән барлык тамашачыларны Чулпан концертлар залында көтеп калабыз. Без әле моңа тагын кабаттан әйләнеп кайтырбыз. Кадерле телевизор караучылар, бүген бездә студияда
Сәйдәнең әнисе Алина ханым Юсупова һәм инде хыял продюсерлык үзәге җитәкчесе Нияз Сабиров. Тагын бер тапкыр хәерле иртә, хәерле көн сезгә. Алина ханым, менә без әле фотодан күрербез Сәйдәне. Шулкадәр көләч, шулкадәр матур кызчык ул безнең әйме. Әлеге диагноз ул аңа тумыштан килдеме? Ничегрәк булды бу хәл? Әйе, безнең бу диагноз врожденный порок дип атала инде. Ул туган вакытта ук бар иде. Безнең основной диагноз спинномозговая грыжа дип бара. Бу позвоночникта, бил турысында була инде. Һәм шул диагноз безнең бирә инде билдән түбән өлешләргә дә зыян китерә. Һәм шуның иң беренчесе аякларга. Менә шул аякларны параличларга да мөмкин. Менә шул косолапосларны барлыкка китерә һәм йөрергә уңайсызландыра, буыннарга зыян салырга мөмкин. Һәм сез хәзерге вакытта Израильдә операция көтәсез. Әйе, хәзер без Израильдә операция ясатыр өчен сбор алып барабыз инде. Һәм җай чыгу белән без шунда таба китәчәкбез инде. Әлбәттә инде безнең Яни кызчыгыбыз Сәйдәгә ярдәм итәргә теләүчеләр шулай ук безнең телевидениегә да мөрәҗәгать итә алалар. 554 30 51 безнең телефон номерлары безгә шалтыратып, шулай ук без аларга ничек итеп ярдәм итәргә мөмкин буласын аңлата алырбыз. Һәм инде барлык әлеге изге эштә бердәм булырга теләүчеләр инде алда әйткәнебезчә, иртәгә 12 май көнне хәйрия концертында да шулай ук Сәйдәгә ярдәм итә ала. Хәзер без аның шулай афишасын карап китербез. Нияз, сез менә әлеге изге эштә битараф булмаучы кеше әйеме? Менә ничек итеп Сәйдәгә ярдәм итү, менә шулай итеп концерт оештырырга булдыгыз? Дөресен әйткәндә, хәйрия концертларын инде без 2015 елдан эшлибез. Мохтаҗ булган балаларга булдыра алганча ярдәм күрсәтәбез. Бу юлы да инде шәхсән бу концертны Институт культура студентлары белән бергәлектә, аларның ярдәме белән, алар үзләре арчада менә Сәйдәнең әнисен табып, баланы табып, үзләре ниятләп шулай эшләргә булдык инде. Бу инде безнең беренче концертыбыз түгел. Иртәгә менә без инде кабат-кабат әйтеп узык, 12 май Шулпан концертлар залында узачак бу. Бик үзенчәлекле концерт дип әйтергә кирәк. Күп кенә артистлар, үзенчәлекле программа. Миңа калса, концертка килгән барлык тамашачы ул инде шатланып, үзенә карата бер энергия алып кайтып китәр иртәге концерттан, Аллаһ бирсә. Кемнәр катнаша әлеге концертта? Әлеге концертта Зәйнәп Фәрхетдинова, Эльмира Калимуллина, Айдар Ракипов, Ришат Фазли Әхмәтов һәм күп кенә башка артистлар, Игорь Дмитриев, Айдар Ракипов, яшь артистлар бар. Барысында әйтергә хәзер әйтә алмыйм инде, теге истә түгел. Әмма дә ләкин артистлар бик күп һәм матур җырлар, үзенчәлекле программа көтелә. Үзенчәлекле программа һәм һәр теләгән кеше иртәгә инде шунда килеп билет сатып алып, шул барлык билет акчалары нәкъ Сәйдәгә ярдәмгә китәчәк, шулай бит? Шулай. Концерт алдыннан да билетларны алып булачак һәм кассир.ру сайтында да билетлар сатыла. Әйе, без инде кабат-кабат әйтәбез, изге эштә бердәм булыйк. Шуңа күрә, кадерле телевизор караучылар, Няни Сәйдә безгә ярдәм итик, бергәләшеп һәм иртәгә 12 май Шулпан мәдәният үзәгендә узачак хәйрият концертына бергәләп килеп, анда инде Сәйдә безгә ярдәм итик. Бик зур рәхмәт бүгенге тәгезне сезгә башлаганыгыз өчен. Сезне дә көтәбез. Бик зур рәхмәт. Бүгенге шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең һәр барчагызга тагын бер кат хәерле матур көн теләп саулашабыз. Иртәгә Россия 1 каналында Татарстан дәүләт телеканалы әзерләгән милли тапшыруларны карарга онытмагыз.